Сентябрь кичләренең хәерле булуын теләп, Саба дулкыннары телевидениесе чираттагы эфирын башлый. Соңгы көннәрдә булган яңалык хәбәрләр белән Атна информацион программасының бүген 8 сентябрь җомга көн чыгарылышында таныштырырбыз. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта районыбыз кырларында икенче икмәк бәрәңге алу эшләре бара. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы нигезендә авыл урамнары төзекләндерелә. Теләче районы Иске Җөрий авылында Таһир Якупов исемендәге беренче ачык республика музыкаль иҗат фестиваль бәйгесенең финалы булып узды. Районыбыз хуҗалыкларында икенче икмәкне алу дәвам итә. Игенчеләрнең максаты үстергән уңышны югалтуларсыз сыйфатлы итеп җыйнап алу. Узган сишәмбедә безнең иҗат төркеме җаваплыгы чикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә булып бәрәңге уңышы белән кызыксынып кайтты. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Мамалайның амбар артындагы бәрәңге басуы 35 гектарны билей. Иртә таңнан караңгы төнгә кадәр биредә техника гөрелтесе тынмый. Эшне 2 сменада оештырганнар. Беренче смена иртәнге 5-тән көндезге 12-гә кадәр, икенче смена 12-дән кичке 7-ләргә кадәр караңгы төшкәнче хезмәт куя. Көннәр кыры торганлыктан Гремми комбайны артыннан кара тузан болыты күтәрелә. Эшчеләрне даими респираторлар белән тәэмин итеп торабыз ди хуҗалыкның агрономы Ризат Габдрахманов. Без инде моны 2 кат рәт арасы эшкәрттек утыртканнан соң. Шүпкә, кортка каршы агу сиптек һәм шулай ук безнең битендә монда барабанны су сиптерү агрегатлары урнаштырылган. Без инде монда җәй дәвамында рәт арасына, дип әйтик, буразны арасына су сиптереп тордык. Су инде безнең монда 15-20 см тирәнлеккә үтеп керде. Уңышка әлбәттә файдасы бар инде. Бер центнердан без монда азофоска ашамасы керткән идек. Центнер ярымнан калий-хлор. Һәм инде безнең монда алдагы елда бу пар җире булып та торган иде. Пар җире тирис керткән идек. Ул эшләрендә бәрәңгенең уңышы бермә-бер сизелә инде. Уртача мәйданга 150 центнердан чагыштырмача дип әйтик, бәрәңге алабыз. Икенче икмәкне басудан КАМАЗ һәм ГАЗ-53 машиналары Бигәнәйгә ташый. Биредә ачык һавада бәрәңге аралау машинасын киләгәннәр. Иресен Бигәнәй подвалына, ырлыкка дигәнен сатыш подвалына урнаштырып баралар. Монда да эш 2 сменалы. Беренче сменада хатын-кызлар, икенче сменада аларны башка эшләрдән бушаган ир-атлар алыштыра. Хәмит Габдрахмановның хезмәт стажы 45 ел. Быел намуслы хезмәтен зурлап, ат казанган механизатор исемен биргәннәр. Аллага шөкер, хезмәт ниләре оештырулар бик көчле. Менә бүген көндә biz sortirovkada bərəngə sortirovkasında эшлибез. Менә сменалап, иртәнге 6-да чыгабыз. Кичке 6-га кадәр эшлибез инде. Без үзебез механизаторлар 2 смена эшлибез. Менә вакытында килеп 2 мәртәбә ашаталар. Басудан бәрәңге кайтып тора иде, уңышлар әйбәт, сөенәбез. Эшләсәң, Аллага шөкер, түләүләр вакытында бирәләр, бик әйбәт түләүләр. Аллага шөкер, сөенеп эшлибез. Сөенеп эшкә барабыз. Семьябыз янына кайтабыз, кичтә сөенеп Аллага шөкер, исән сау эшләгәч. Менә мин бүген көндә монда балчык түгеп торам, эре бәрәңгене саклау урынына кертәм инде, складка кертеп барам, подвалга. Хуҗалыкта тирлек азыгы әзерләү эше дә дәвам итә. 90 гектарлы пишән басуына читтән кайтартылган семена шәшкән булганнар. Синаш чокырлары инде тулган. Хәзер сатышка илтеп, курган итеп өяләр. 5 машина бер-бер атлы яшел массаны ташып кына тора. 3нче укостан шундый калын пакослар булуы сөенечле. Бәрәңге белән чиратлаштырып без монда су сиптереп, тәрбияләп үстердек инде бу басуны. Безнең битенең төп максатыбыз да шул. Малларыбызга югары протеинлы, аз чыгымнар белән өстәмә азык добавкалары кулланмыйча, яхшы итеп яшел масса, синаш, пишән әзерләү. Көн дәвамында өлгереп баралар. Бу басуга без иртәнге 7-дә тотынган идек. Иртәгә Алла бер саватлымча эшләгәндә шул объектлар тирәсенә тәмамларбыз дип уйлыйбыз инде. Табыннарыбызны байыту өчен көч куйган барлык уңганнарыбызга уңышлы эшләр, яхшы кәеф телибез. 2020 елдан илебездә авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы гамәлгә ашырыла башлады. Программа авыл җирлекләрендә яшәүчеләрнең тормыш дәрәҗәсен күтәрү, эш белән тәэмин итүне арттыру, тормыш өчен уңайлы шартлар булдыруны күздә тота. Тимершык авылы урамнарын төкләндерү дә нәкъ менә әлеге программага нигезләнеп башкарыла. Тулырак алдагы хәбәрдә.
Тимершык авыл җирлеге агымдагы елда авыл территорияларын комплекслы үстерү программасы буенча 2 миллион 860 мең сумлык грантка ия булган. Әлеге программа юл инфраструктурасы сыйфатын күтәрүгә юнәлдерелгән чараларны гамәлгә ашыруны да күздә тота. Шундыктан грант акчасын авыл халкы өчен мөһим булган юлларны төзекләндерүгә тотарга булганнар. Безнең менә шушы яшен җәмгыяте матур итеп җегетләр шушы эшне башкаралар. Һәм инде әлбәттә инде халыкта рәхмәтле. Чөнки менә юллар инде ул бер җәйлдә бетте түгел, аны карап торасы бит инде. Теге алдагы үтенеч шул инде халыкка дагы юлларны сакласыннар иде. Чөнки инде бу юллар күбрәк интенсив хәрәкәт итә торган урамнарга җәелде. Монда инде тизлекне арттырып, кирәкмәгән тизлек белән шапсаң, бу юллар шулай узакка чыдамаячак. Әлеге хезмәт җаваплылыгы шикләнгән яшен оешмасы эшчеләре көче белән башкарыла. Фәнис Гатауллин Джандир тракторы белән гранулятны тигезләп тарата. Камил Каримуллин каток белән юлны таптап бара. Без менә Ленин урамында, шушы Тимершыкта 1400лек башта ямышлы ремонт ясадык, асфальт астына таш салдык. Һәм шул таш өстенә без яңадан асфальт 14 см калынлыкта асфальт ташыйбыз. Һәм шуны каток трактор белән җәеп, каток белән таптап авылга юл итәбез инде алны. Зират үсте урамы, Акчишмә урамында җәйдек уже. Анда 400 метр җәйдек, 250 метр җәйдек яңадан бер урамда тыкырыкта. Менә иңгесен урам безнең шушы урамы, аскыягы да бар аның. Без анда 400 җәйдек, менә анда километрын җәеп бетергә тырышабыз инде. Яхшы юллар, төзек йортлар булса, халык та авылга тартыла. Яшьләр дә авылда кала. Үзара салым акчасы да иң кирәкле эшләргә файдаланылган. 21 йорт төзелеп килә. Аның инде 18 тапшырылды. Һәм инде бүгенге көндә менә яңадан 4 төзелә. Яңадан берсе менә арендный дом сатып алырга шу программа белән каралган инде. Яңадан әле планнарыбыз бар. 2нче елга шушы йортлар яңадан 6 кешегә төзү, 6 хуҗалыкка төзү планда тора инде. Булар булгач инде әлбәттә менә яңа урамнарыбыз да җирләр бетте, тулланып тора. Расширение яңа киләчәктә авылны зурайту максатында Зәрәтә урамында яңадан 92 участок барлыкка китерелде. Шул эшләребез Аллага шөкер бара. Әйткәнчә инде хөкүмәт программаларына рәхмәт, җитәкчеләребезгә рәхмәт. Халык белән бергә эшләтергән безнең самовложение программасы бар бит. Менә бу самовложение программасы буенча дагы эшләр эшләнеп килә инде. Безнең Тимершыкта шул юллар төзекләндерелүгә тотылды. Һәм киләчәктә һаман цивилизация керә бит. Контейнер площадкалары төзибез. Безнең Тимершыкта, Мингәрдә һәм инде Киектә шу контейнер площадка урыннары ясау каралган. Киләчәктә инде бу площадкаларга региональный оператор тарафыннан куелачак инде Сабада шикелле теге махсус каплагычлы пластмасс площадка контейнерлар бер күпле. Һәм инде шулай ук үзара салым эшләрен дәвам итсәк, Киектә инде яңадан зират территориясе куаклардан чистартылды. Һәм инде аның агачлары чистартылганча үтелләштерелде. Сабайда шулай ук. Анда инде сабай томалары белән бергә җыешып эшләнгән шул инде зиратның 3тән 1 теге куе куаклардан чистартуга ирештек. Тимершык авыл җирлеге үсеш юлында җитәкчеләре Айдар Хаҗиев киләчәккә булган планнары белән дә уртаклашты. Мингәрдә канализация эшләнеп килә бик зур суммага. Ул дагы халыкка яхшы хезмәт күрсәтер дигән шам калабыз. Шулай ук инде иртә яздан Мингәр авылында безнең асфальт юллар. Алар МДСУ җәмгыять тарафыннан ремонт ясалган иде. Киләчәккә алдагы елларга планнар бар. Безнең инде яңадан менә Киек авылында эшләнеп бетмәгән урамнарны, юлларны эшләп бетерәсе бар. Аннары соң инде сер итеп әйтәм инде 2нче елга Кызылмеш авылына зур күләмле проект күздә тотыла шу юлларны карау өчен. Алла бирсә, аларны да яхшы гына башкарабыз дип ышанып калабыз. Планлаштырылган эшләр тормышка ашсын. Укытучы һәм остаз 33 елдан артык гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган Мөнирә Султанбәк кызы Хилалетдинова турында шулай дип әйтәбез. Аның бөтен хезмәт юлы Килдебәк урта мәктәбе белән бәйле.
Жер йөзендә иң яхшы һөнәр укытучы, аңа һәр вакыт ихтирам һәм хөрмәт булырга тиеш дип үскән буын вәкиле ул Мөнирә Хилалетдинова. Килдебәк авылында туып үскән кыз мәктәпне тәмамлауга Казан дәүләт педагогика университетына юл тота. Хезмәт юлын Лесхоз урта мәктәбендә башлый. Аннары Килдебәк урта мәктәбендә балаларга рус теле һәм әдәбияты фәннәреннән белем бирә. 35 елга якын укытучы булып эшләү дәврендә бик күпләрне үз фәненә гашыйк иттерә. Алар өчен хөрмәтле остаз булып кала. Аның өчен елдагы иң зур бәйрәм дә 1 сентябрь белем бәйрәме. Ел сайын менә 1 сентябрьне көтеп аласың. Аннары теге отпускадан соң барбер эшкә барасы килә, балаларны күрәсе килә. Ел сайын бер түгел тулкынлану белән көтеп алам. Һәм 1 сентябрь быел тагы да ничектер мотор булган шикелле. Аннары үземнең 9 класс укучыларым быел выпускной класс бит инде. Шуңа да менә дулкынлану белән көтеп алдым. Рус теле һәм әдәбияты фәннәрен укытудан тыш ул әле сыйныф җитәкчесе. Ул җитәкләгән 9 сыйныфта 15 бала. Аларны чыгарылыш имтиханнарына әзерләүдә күп вакытны ала. Шул ук вакытта Мөнирә Солтанбәк кызы әти-әниләр белән эшләүгә дә бик җаваплы карый. Менә без электән бирле менә мәктәпкә кайтканнан бирле миңа класс бирделәр һәм ничектер мин аны мәктәпнең шушы укытуның бер аерылгысыз бер бүтүн инде алар һәр вакыт. Һәм менә шушы тәрбия белән дәрес бирү бергә барса бик әйбәт инде. Элеккеге вакытта менә безнең китапларыбызда башта бара иде тема урока. Аннары бара иде тәрбияви, менә ниндидер булса текстлар гел бер төсле яхшы иде. Менә бу безнең китаплар, учебниклар дип әйтәм инде. Но хәзер вакытта бу бераз югалды. Менә шуңа күрә моны берничә елдан может бәлки үзгәртерләр дип тә ышанасым килә. Дәрестә дә менә тәрбия барбер барырга тиеш. Укыту белән генә түгел. Тәрбия бармаса булмый. Мөнирә Солтанбәк кызы һәр вакыт укучылар янәшәсендә, балалар белән тәнәфесләрдә кыска гына аралашып алуларда аларның күңелләрен аңларга ярдәм итә. Дәресләрдән тыш чараларда бик күп сорауларга җаваплар табыла. Гомумән, ул белем бирү һәм тәрбия процессы аерылгысыз булырга тиеш дип исәпли. Biz Münirə апа белән инде 7 класстан бирле таныш. Ул безнең уку елында класс руководителе булып йөрде. Һәм әлбәттә 5 классларда рус һәм литература фәнне кергәндә безгә бик авыр иде. Чөнки 5 класс балалары әзрәк әшәкедә була инде. Мөнирә апа да бик каты торды. Хәзерге вакытта Мөнирә апа үзенең иң яраткан укытучы булып бара. Класс руководителе шикелле булып та ул бик яхшы һәм укытучы буларак тагы да яхшырак. Мәгариф системасы һәр вакыт үсеш, үзгәрештә. Ләкин өлкән укытучылардагы тәҗрибә еллар дәвамында шартланган һөнәри осталыкка таянганда гына уңышка ирешү турында сөйләп була. Эш дәврендә инде Мөнирә Солтанбековна инде ул миңа калса бик тырыш, үзенчәлекле укытучы, таләпчән дип әйтәсе килә. Шуның таләпчәнлеге нәтиҗәсендә инде аның ел сайын диярлек укучылары ОГы фәннәреннән фәннәренә бик югары результатларга нәтиҗәләргә ирешәләр. Менә бу елданың литература фәненнән бер укучысы 100 балга алуга иреште. Шулай булгач инде аның тырышлыгы күзгә күренеп тора. Мөнирә Солтанбәковна укучыларга белем һәм тәрбия бирү белән генә шикләнми, методик берләшмә эшчәнлегендә актив катнаша, яшь укытучылар белән тәҗрибә уртаклаша, укучылары ирешкән һәр җиңүгә ихластан сөенә. Мөнирә Солтанбәковна төпле фикерле, югары белемле, югары категория укытучыбыз. Аның укучылары елда республика, муниципаль этап, район күләм олимпиадаларда югары нәтиҗәләр алып киләләр. Узган уку елына күз салсак, Мөнирә Солтанбековнаның 8 сыйныфта укучысы Мавлетова Руфинә республика олимпиадасының рус әдәбияты фәненнән призер булды. Муниципаль этапта Мавлетова Динә 8 сыйныф укучысы рус әдәбиятыннан һәм рус теленнән призер булды. 11 сыйныф укучылары Ганева Илсинә, Харматуллина Дилбәр рус әдәбиятыннан призер булдылар. Узган 21-22 уку елында да Мөнирә Солтанбековның укучылары югары нәтиҗәләр күрсәттеләр. Аларның укучылары республика күләм, муниципаль күләм олимпиадаларда призер һәм җиңүче нәтиҗәләренә ия булдылар.
Шулар арасында Мавлетова Руфиня һәм Хөсәйинова Инзилә республика күләм олимпиада призер булдылар. Калган 9 укучысы муниципаль этапта призер һәм җиңүче исеменә лаек булдылар. Бөтен Россия күләм үткәрелгән рус теленнән татар милләтләре укучылары өчен үткәрелгән Бөтен Россия олимпиадасында Төхфәтуллина Гөлмәрьям призер булды. Әгәр дә инде еге нәтиҗәләренә күз салсак, Мөнирә Солтанбековның укучылары еге буенча гел яхшы күрсәткечләр күрсәтеп тора. Бу уку елында инде безнең укучыбыз Төхфәтуллина Гөлмәрьям 100 балл алды. Аннан алдагы уку елында укучыбыз Хөсәйинова Инзилә 82 балл. Рус теленә инде күз салсак, Мөнирә Солтанбековның укучылары район күрсәткеченнән гел югары нәтиҗәләр алып киләләр. Бик талантлы, югары профессиональ остазыбыз яшь буынны тәрбияләүдә бик күп нәтиҗәле хезмәт куя. Уңышларыңа. Укучыларны фанатларча яраткан кеше генә зур үрләр яулый ала. Аның укучылары олимпиадаларда, район олимпиадаларында, республика олимпиадаларында, шулай ук Рәсәй күләмендә үткәрелгән халыкара олимпиадаларда гел даими рәвештә алдынгы призлы урыннар алалар. Тирән белемле, зыялы укытучыларның берсе, кеше буларак та, укытучы буларак та кылган гамәле, максатчанлыгы, югары эш нәтиҗәләре белән зур хөрмәткә лаек шәхес дим. Аның һәрбер дәресе укучылар өчен ачыш. Шуңа күрә нәтиҗәләре дә сокланырлык. Укытучы эше ул мәктәп белән генә шикләнми. Өйдә дә күп эшләргә туры килә. Ярый әле гаиләдә аның эшен аңлап кабул итәләр. Кирәксә, ярдәм итәргә дә әзер торалар. Һәр дәрес, һәр чара иң элек укытучының күңелендә бирелә. Укучысының яхшы билгесе өчен сөенсә, аның начар билгесе өчен ут йота ул. Килдебәк урта мәктәп укытучысы Мөнирә Солтанбековна укучыларга гына түгел, үз-үзенә дә бик таләпчән. Эшләү дәврендә бик күп өстәмә материаллар бөртекләп җыелган. Әлбәттә, аның да арган вакытлары бар. Кайбер вакытта орып киткән шакларда була. Мин моны күтәрә алырмын микән дигән шакларда була. Андый вакытларда мин үзем китап укырга яратам. Аннары яхшы фильмнар карыйм. Китап белән яхшы фильм, теге китаплар, бер көнлек китаплар түгел, андыйларны яратмыйм мин. Менә бу классик әсәрләрне укырга кирәк күбесенчә. Алардан һәрберсеннән менә тормыш өчен бүтән сорауларга җавапны табып була. Менә мин укыдым бит инде 10нчы класста ничә ел элек. Аннан соң институтта укыдым. Нак шул ук бер әсәрне тора-тора 5 елдан соң укыйсың икән, үзеңә бүтәнәй яңа сорауларга җавапны табып була. Ул шигырьдә дә нак шулай ук. Килдебәк урта мәктәбенең югары категориялы укытучысы Мөнирә Солтанбековна бу елда зур максатлар белән яңа уку елын башлый. Максатларга ул яраткан укучылары, хөрмәт иткән коллегалары белән бергәләп ирешәчәк. Җәй матурлыкка, муллыкка бай чор. Соңгы елларда Саба муниципаль районы ел сайын август айында шәхси хуҗалыклар, оешмалар, авыл җирлекләре, мәгариф, сәламәтлек саклау, мәдәният, спорт учреждениеләре арасында чәчәкле Саба конкурсы игълан итә һәм җиңүчеләрне билгели. Шәхси хуҗалыклар номинациясендә беренче урын быел капка төпләрендә күпләп чәчәк үстереп матурлык тудыручы Лесхоз бистәсендә яшәүче Фазилә һәм Айдар Зиннатуллиннарга бирелде. Аларның хуҗалыгындагы чәчәкле матурлык белән без дә танышып кайттык. Зиннатуллиннарның чәчәкле Саба бәйгесендә беренче генә катнашулары түгел. 3 ел элек алар үз эшләрен тәкъдим итәләр һәм 3нче урынны алуга ирешәләр. Ә беренчелекне шәхси хуҗалыклар арасында инде 2нче ел рәттән яулыйлар. Шуннан да капка төпләре күз явын алырлык. Алай гына да түгел, ишек алдыда чәчәккә күмелгән. Монда урын алган һәр чәчәк зур игътибарга лаек. Яратып һәм яхшы тәрбия күреп үстерелгәннәре күренеп тора. Йорт хуҗабикәләре, әниле, киленле Фазилә һәм Ландыш ханымнар иртә яздан бар мәхәббәтләрен күңел сын салып, бу эшкә тотына һәм көзнең моңсу көннәренә кадәр аларның йорт тирәсе үтеп сөтеп йөрүчеләргә ям биреп күзләрне иркәли. Мин бу йортка 8 ел элек килдем, килен булып. Беренче тапкыр күргәч, мин шок каттым мондый матурлыкка. Әни шундый матур чәчәкләр үстерә. Аның төрле чәчәкләр бар инде, розалар, георгиннар. Мин шәһәрдән кайткач, минем өчен авыр дип уйлаган идем инде. Әнидән сорадым, мине дә өйрәтәле дип. Әни бөтен нәрсәгә мине өйрәтте. Шул чәчәкләрне чәчеп, бергә эшлибез.
бергә петунияларны чәчәргә өйрәндек. Петунияларны инде без мартта чәчәбез. Башта отдельный контейнерга инде, аннары 2-3 листочек чыккач инде без аларны пикировать итәбез, айрым савытларга. Петуния загыса инде ул. Аннары июньдә инде көннәр җылыткач без аларны күчерәбез урамга. Быел менә шушындый агач ясадык. Интернеттан шуның рәсемен күреп, мин аны әтигә күрсәттем дә, кыш көне ул миңа шуны ясап бирде. Бергә буяп, шундый савытлар алып, шундый матур агач булып чыкты инде бу. Бизәлешкә килгәндә үз фантазияләренә дә шулай ук социаль челтәрдәге идеяләргә дә таяналар. Монда безнең 15-20 төрле петуниялар бар. Алар безнең ампельный, каскадный, простойлар бар инде. Аннары георгиннар тоже төрледән. Низкорослыйлар, высокорослый. Аннары бархатсыларны да бик яратабыз. Агератумнарны да утырттык быел. Аларын күбәйттек. Тоже бик матур чәчәк. Многолеткалар бар инде, флоксылар. Алар да күп. Фазилә апаның чәчәк белән мавыга башлаганына 2 дистә ел икән инде. Гомумән ул моторлыкка гашыйк, чәчәкләрне бик ярата. Шул мәхәббәтен әнә килене күңеленә дә сала алган. Ел сайын нинди дә булса яңалык уйлап чыгарырга тырышалар. Чәчәкләр агач төпләренә дә, металл велосипедка да, хәтта футбол уены капкасына да урнашкан. Тәгәрмәчле агач тартмалар да махсус алар өчен эшләнгән. Әлбәттә, булар барысы да гаилә башлыгы Фазилә ханымның тормыш иптәше Айдар әфәнденең дә зур хезмәте икәнен билгеләп үтәргә кирәк. Яңалык кертәсе килгән 1 елны инде урманга барып тормыш иптәшем Айдар белән кисеп ап кайттык. Юка агачы. Юка агачы да әзрәк менә бу татарча мох булмый инде. Мох менә шушындый оттенок булсын дип, именно шушындыйын алдык инде. Аннары әзрәк теге ботаклары булсын дип инде матурлык үстерергә шушындыйны сойлап ап кайтып, чокыр казып утыртып куйдык инде. Аннары мин яратам яран гөлләре. Өйдә дә яран үстерәм инде. Менә монда да әзрәк яран керсен дип, яран да үстерәбез инде капка төбенә. Яран бит инде кешегә тынычлык бирә, аны өйдә дә утыртырга кушалар инде. Шуның өчен яранга тоже өстенлек бирәбез инде. Минем тагын сөйләп китәсем килә, менә шушы капка ворота дип сөйләм инде русча булса, ворота турында. Бу воротаны безгә оныкка бабасы безнең кода була инде. Апкелеп куйганы, без аны инде быел яңалык итеп, менә шушындый экспозиция чәчәктән ясыйсыбыз килеп, шундый кыймадан менә шушындый матурлык ясап куйдык инде. Чәчәкләр арасында тәрбияне петунияләр күбрәк таләп итә дип Фазилә ханым һәм шаулап чәчәк атуларының да серен җиткерде. Петунияга бер тапкыр ошлама сибеп алабыз. Менә чәчәк атары алдыннан бер тапкыр сипмичә булмый. Калган вакытта инде андый ошламалар безнең керткәнебез юк. Су сибәбез, суны да бик артык яратмыйм. Ишек алдында да гүзәллек хакимлек итә. Кайда нинди буш урын бар, һәр җирдә чәчәк. Бәрхет гөлләрдән алып Курил чәе, патшалар яраны, туй агачларына кадәр бар биредә. Әбисе белән әнисенә чәчәк үстерешергә хәтта кечкенә Амил дә ярдәм итә. Орлыкларны Менә мәсәлән, сез бик яхшы гына, файдалы гына мәгълүмат әйттегез бархатсыйлар турында. Бархатсый нәрсәләр? Бархатсында без аны күбрәк тырышабыз инде бакча, бәрәңге бакчасына тыгарга, яны шушы түтәлләр арасына да. Ул кортлардан саклый инде. Аны файдасы бик күп. Буннан бакылчыкны итә, йомшарта. Шуның өчен анысын бер дә ташламыйбыз. Бу калган чәчәкләрне килшәләрне, шүпләрен дип әйтәбез соң инде. Бакча башында ия торган урын бар инде, шунда чиртеп, кире бакчага кертәбез инде без аны. Чиргәннән соң. Бик яхшы ашлама була инде. Бакчаларындагы уңышларны да инде җыеп алганнар. Кабаклары да уңган быел. Хәтта берсе 30 килограммнан артык авырлыкта үскән. Җитәсезме менә бөтен өсендә шулай эшләп барырга, әле бит йорт җирдә барыбер эш бик күп инде. Бакча эше дә бар, шулай бит чәчәкләр генә түгел, мәсәлән, яшелчәсен дә үстерергә кирәк. Без менә мин уйлагымча, чәчәкне яратсаң, аңа вакыт табыла. Чәчәк бит инде ул матурлык өчен. Аны ашап булмый. Шуңа күрә именно ярату кирәк чәчәкләргә.
Күп итеп, менә күп бит әле аның су сибәргә дә. Шул кич белән бергә эшлибез инде. Әти дә булыша, минем ирем дә булыша. Инде эштән бушаган арада Зиннатуллиннар үз куллары белән тудырган матурлыкка сокланып ял итәргә ярата. Дөньяны матурлык коткара дип юкка гына әйтмиләр. Күңеле гүзәл кешенең гамәле дә яхшы һәм тормышы да булган. Китап радиосы игълан иткән татар җырын башкаручылар арасында Караштау авылы көйләре дигән исем астында Тахир Якупов исемендәге 1-нче республика фестиваль бәйгесенә йомгак ясалды. Җиңүчеләр 2 сентябрьдә Тахир Якуповның әтисенең туган авылы Теләче районы Искежери авылы мәдәният йортында гала концертта ачыкланды. 2 сентябрь кичендә Теләче районының Искежери авылы мәдәният йорты татар җырының үзәгенә әйләнде. Биредә Тахир Якупов исемендәге 1-нче республика иҗат җыр фестивале бәйгесе үтте. Бәйгегә барысы 132 гариза килгән. Шулар арасыннан 20 башкаручы сайлап алына һәм алар бу кичтә сәхнәдә Тахир Якупов башкарган җырларны баянга кушылып җырладылар. Тахир Якуповның әтисе ягыннан тамырлары Караштау авылына килеп тоташа. Теләчеләр Тахир Якуповның үзләренең якташлары, райондашлары дип горурлана. Теләче үзәгендә Тахир Якуповның шәхси киемнәре, көнкүреш әйберләре саклана торган музей эшләп килә. Теләчеләр аның исемен мәңгеләштерү өчен бик күп эшлиләр. Мәсәлән, яңа төзелеп килә торган бер урамга аның исемен бирергә планлаштырабыз диде Теләче муниципаль районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов. Сәхнәдә бәйге бара. Монда безнең милләтнең йөрәк җылысы, Тахир Якуповның җан әрнүләре, шатлык, моңнары, җырлары яңгырый. Әлеге бәйгегә Казан каласыннан, Ерак Баулыдан, Чаллы, Кама тамагы, Питрәч, Саба, Биектау һәм башка районнардан хәвәскәр җырчылар җыелган. Һәр катнашучы Тахир Якуповның исемен халык арасына яңадан кайтару максатыннан ул җырлаган җырларны яратып башкара. Тахир Якупов иҗаты бик якын. Аның җырларын тыңлап, җырлап үстем. Мин бүген бирегә сезне күрергә, Тахир Якуповны искә алырга килдем. Бүген тамашачылар сезнең өчен
Тахир абыйның репертуарыннан булган «Дустыма» җырын башкарам диде Зөфәр Хәйретдинов. Син кайда идең, айларда йөрде, ничек мин сине белмәдем икән. Син торган йортта, синең урамны, ничек кенә мин белмәдем икән. Син торган йортта, синең урамны, ничек кенә мин белмәдем икән. Сәхнәдә чыгыш ясаган 20 кешегә лауреат дипломы һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фестивальдә шәфкать туташлары, укытучылар, полиция хезмәткәрләре һәм бик күп төрле һөнәр ияләре катнашты. Гран-прига 30 ел очучы булып эшләгән Казан шәһәреннән Әхтәм Җамалиев лаек булды. Фестиваль сәхнәдә һәм тамаша залында булган барлык кеше белән бергә туган тел җырын күмәк башкару белән тамамланды. Nurlar yüzde yaktım ağlı, tüm bıyıklar kirveneler, yüreğim yana aşkına bu birde yukka dikmeye tügel, bu devgisi devge mehabbet miman işlerge ey tuzbayım. Алдагы көннәр районыбыз тормышында нинди вакыйгалары белән истә калыр, бу хакта без сезгә киләсе чыгарылышыбызда сөйләрбез. Бүгенгә исә атна информацион программасы тәмам. Хәзер реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.